Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları studiyada Oniya Gibadulina. Biz turdan tur efirde işleybiz. Bugünkü çıkarılışta. Bugün ikilete beyram büyük şair Abdullah Tuqay'nın tuğan günü hem tuğan til günü. Başkalarımızda tradisiyon şiir beyramı uza. Ekologik şiste organik oşamlıklar yetiştirüge etergeç Tataristan parlamentinin yana zakonu amelge kirdi. Boqşaşılar yana sezonunu başlap jiberdi. Şeşilik, yaşayışa ırlıkları kimlerge boşlay berile. Tataristan prezidenti Rüstem Minnihanov tuğan tilkini hem Abdullah Tuqay'nın tuğuna 136 yıl tulunu beyram eti oңайынан Respublika halkına müracaat bilen çıktı. Tuğan til beyrami köp yıllar davamında Abdullah Tuqay'dan bereketli milli jirlikten köterilip zor edip bulup jetişken talantı bilen halkımızın ruhi dünyasını yaktırtkan şahıs obrazından ayrılgısız kabul edilen. Respublikada yaşayışı barlık halklar vekilleri için tuğan tilkinin ehemmiyeti bek zor. Beyram günlerinde dünya sibilgen tatarlarının ruhi medeni üsüşke, milli tengeliklerin saklauga, birdemlikке igelikli ımtılışları yana yangır aşala. Milli medeni küptürlülükne ilibizning barlık halkları hem etnik birliklerinin qabatlanmaz uzinşeliklerin, uzligin saklaunu da maksat edip koygan Rossiya halklarının medeni mirası yılında bu tantananın yanadan yana məğnət ismirleri aşıla deyile Rüstem Minnihanov'ның müracaatinde. Bugün Qozanda tradisiyon şiir beyrami Musa Jelil isimindeki Tatar Devlet Akademiya Opera hem Balet Teatr yanında Büyük Tuqay heykeli qarşında kündüzgi saat 1'de bulan. Köpten saklanan gadet boyunca bu yılғы beyramni көрінікli şair Radif Qataş alıp bara. Bugün şolay yok opera teatrı sahnesinden bu yılғы Tuqay premiyası laureatları ilan etildi. Başka temalarga köşebiz. Biz avul hojalığında yana üsüş basışında turabız. Bu haqda Tataristanның agrobiznes kadrların yanadan әзірлеу institutu galimleri bildirdi. Tataristan Devlet Совeti organik produksiya yetiştirүүчүләргә ярдәм итү турында дигән яңа республика законын кабул итте. Ул экологик чиста ашамлыклар җитештерүне күздә тота. Түгәрәк өстәл сөйләшүендә органик игенчелекне үстерү турында фикер алыштылар. Белгечләр фәнни-гамәли хезмәтләрне тәкъдим иттеләр. Әлеге теманы жинтекләп тасвирладылар. Туфрак эшкәртү продукцияны саклау шартлары иң мөһиме химикатлар, пестицидтлар кулланмау. Яңа юнәлешнең стратегик максаты кешенең сәламәтлеген саклау, табигатьне сауыктыру. Безнең кадеринде ул кешеләрне бюджет тарафыннан да акча бирелә. Һәм инде менә шушы без була торган бинада, шушындагы Татарстаннан безнең кадрларны әзерли торган институтында бик зур эш бара. Бу бер генә көндә барган эш түгел, соңгы бер 6-7 ел дәврендә тотрыклы эш белән алар инде төрле хуҗалыкларда булып, галимнәр белән очрашып, төрле методологиялар белән кадер инде үзебездә сертификат алган, чын барлыкка тәңгәр килә торган продукция җитештерә башлады. Безнең җирләребездә мөмкинлекләр бар, менә шушы ризыкны үстерү һәм шушында без үзебезнең шушы ризык, шушы технологияларны шул таләпкә, шул таләбен бөтен менә аннан әйтергә кирәк, таләпләрен үтәп тормышка ашыру мәсьәләсе бик колай. Монда инде тәҗрибәле безнең белгечләр кирәк. Һәм әлбәттә, монда инде регламентный группалар өйрәтү, аңлату, халыкка иң беренче безгә аңлатырга кирәк. Менә шушындый ризык ашарга һәм шушындый ризыкны җитештергән чиракта кулланучылар булачак. Yılga 5 milyon turistni qabul итү Татарстан башкаласы өчен яңа максат. Шәһәр хакимияте үз алдына шундый бурыч куйды. Казан Россиянең төрле пичмакларыннан килгән кунакларны күбрәк җәлеп итә. Гади туристлар арасында Россия лидерлары, ягъни шул исемдәге конкурсның финалистлары да бар. Тулырак мәгълүмат киләсе сюжетта. Экскурсия Кремльгә керү юлындагы Спас манарасыннан башлана. Әлегә анда реставрация бара. Экскурсия бик мавыктыргыч. Берәүләр һәйкәлне карый, икенчеләре ак ташлы Кремль буйлап йөри. Тарихи һәйкәлләр туристларны җәлеп итә. Кроме, конечно, экскурсионных каких-то программ, хочется еще посмотреть, как живет город. Нинди дә булса экскурсиядән тыш, шәһәр халкы белән аралашырга, мәдәният турында да беләсе килә. Бу бик кызыклы бит. Руслан Петрушихинга Санкт-Петербургтан Казанга килү кызыклы сәяхәт. Россия мөмкинлекләр
милли флагман платформасының төрле проектларында катнашучылар өчен туристик программа нәкъ шулай атала. Узган көзен Руслан яшьләрнең Россия лидерлары конкурсы финалисты булды. С одной стороны, вы должны командой что-то сделать общее, при этом внутри команды ты должен проявить себя как лидер, проявить свои самые лучшие качества. Бер яктан син бер командада эшлисең. Шул вакытта лидер буларак үзенә күрсәтергә дә тиеш. Башкаларны тыңларга, таймингны үтәргә кирәк. Руслан Санкт-Петербургта яшьләр белән эшләүдә яңа алымнар кертә. Лекциялар, мастер-класслар, белем бирү программалары, танылган кешеләр белән очрашулар проектлары гамәлдә. Хәзер аның белән гади генә сөйләшкәндә дә лидерлык сыйфатлары сизелеп тора. Ялда да аңа эшкә чуму файдага гына. Любая смена картинки, она благополучно сказывается на работу ума, поэтому у нас, там, скажем, на работе все поездки в какие-то другие места, они поощряются. Казанда төньяк башкаладан тулы бер делегация килде. Шул ук вакытта Татарстан башкаласы Россиянең төрле шәһәрләреннән туристларны күбрәк җәлеп итә. Узган ел алар 3 миллион булса, киләчәктә кунакчыл Казанга 5 миллион кешене чакырырга ниятлиләр. Алия Галиуллина, Вадим Струминский, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Иннополис компаниясе Россиянең һәр кулланучысына компьютерның шиксез мөмкинлекләрен ачты. Алар иң гади эш станциясын супермашинага әйләндерә. Шулай итеп, хәзер һәр кеше үй шартларында объектларны проектлы яки киберспортның яңа үрләрен яулый ала. Кулланучы кулында суперкомпьютер, күз алдында гадәти смартфон, әмма аңа ярдәмне ерактан эшләүче өлкән абыйсы сервер күрсәтә. Беренче чакыруга ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчегә булышырга ашыга. Һәр кулланучыга шиксез мөмкинлекләр ача. Пользователь, имея любой компьютер, даже старый компьютер, смартфон, планшет, даже Кулланучы теләсә кайсы компьютер, хәтта иске смартфон, планшет, телевизор белән дә ерактан торып эшли. Куәтле ресурслар сервер мөмкинлекләреннән файдалана ала. Иннополиста сервисны югары технология үрләрен яулап була. Айрым икътисади зона резиденты элек чит ил компаниялары булган урынны били. Ул кеше бизнеска ярдәм итү өчен чын процессны башлап җибәрә. Сервис моңарчы күрелмәгән дәрәҗәдә кирәкле булып чыкты. Малый и средний бизнес не хватает, скажем, больше про малый бизнес. У них не хватает средств на покупку. Кеше бизнесның куәтле эшче станцияләр сатып алырга акчасы җитми. Бәяләр бик югары. Шуңа күрә и компьютернан файдаланып, идән дә, офистан да безнең компьютерга кушылырга һәм аны проектлау, дизайн, видеомонтажлау максатыннан файдаланырга була. Хәзер эшне, мәгълүматны саклауны да үзебезнең ил платформасында оештыралар. Дөнья күләмендәге актив геймерлар кебек уен кагыйдәләрен үзгәрттеләр. Россия на данный момент составляет только порядка 20% пользователей. Шунысы кызык, хәзер кулланучыларның 80% безнең Россиядән түгел. Элек технологияләрне исәпкә алып, моны гамәлгә ашыру мөмкин түгел иде. Хәзерге вакытта үсеш сыйфатлы уен процессын ерактан торып тәэмин итәргә ярдәм итә. Яшь команданы Иннополиста әзерләгәннәр, киләчәктә дә үстерәләр. Бигрәк тә смартфоннар секторында хәзер кечкенә экранда да дөньяның катлаулы процессларына юл ярырга мөмкин. Алия Галиуллина, Диана Василова, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары, Иннополис. Бакчачылар өчен кызу эш вакыты килеп җитте. Быел республикада 1 миллионнан артык кеше җир кишәрлекләрендә яшелчә, җиләк, җимеш, бәрәңге үстерү дип көтелә. Күпләр чәчүлек ырлык сатып алырга өлгергәннәр инде. Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы инициативасы белән авыл җирендә яшәүче пенсионерларга, күп балалы мохтаҗ гаиләләргә чәчүлек ырлык бушлай таратыла. Кыяр, помидор, чәчәк ырлыклары бәяләре артты. Шулай да күпкә түгел диләр сатучылар. Ә суган ырлыгы 2 тапкыр кыйммәтләнгән. Килограммы 300 сум чамасы. Люди берут за такую цену? Берут, а куда деться? Плохо взошло она нынче, лук, из-за жары. Суган, башка яшелчә культуралары ырлыкларын бушлай да алырга мөмкин. Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы ел сайын пенсионерларга, шулай ук авылда яшәүче күп балалы аз киремле гаиләләргә утырту материалын тарата. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы инициативасы белән яшелчә культуралары ырлыклар сатып алуга 15 миллион сум акча бүлеп бирелде. Бу акчага 28 тонна чәчүлек суган, 600 тонна кишер, 120 мең кәбестә үсентесе алынды. Ул май бәйрәмнәреннән соң таратыла. Тик ырлыкларга ихтыяҗ зур. Чын контрафакт үсентеләре дә артырга мөмкин. Роспотребнадзор фиксирует 25. Роспотребнадзор яраклылык вакыты чыккан яки ялган ырлыкларның 25-30% терки. Алар сурсыз булырга, шытып чыкмаска мөмкин. Ырлык пакетларына һәр партияның номеры, тикшереше, дәүләт реестры буенча таныклык номеры күрсәтелә. Бар сатып алучыларга да документларны тикшерергә, этикеткаларны игътибар белән өйрәнергә киңәш итәләр. Владимир Денис
Деникин үзиендә үсемлекләргә теплица шартларын булдырган. Аның кеше бакчасы бар. Орлыкларны үзләре көскөн үк әзерли. Менә помидор, кыяр, борыч үсентеләре. Я встаю утром, раз, бегу, чтобы открыть дверь, открыть окна, потому что... Мин иртән торуга тәрәзәләрне ачып куям. Артык иссе булмасын өчен һаваны ачтырам. Үсентеләр кечкенә балалар кебек. Аларны вакытында тукландырмасаң, су сипмәсәң, теләгәнчә үсә алмыйлар бит. Үсемлекләрне вакытында тукландырсаң, кышка мул уңыш әзерләп куярга мөмкин, ди Владимир Деникин. Җәй буена бакчачыларны авыл кешеләрен җирдә тынгысыз хезмәт көтә. Тиздән хуш исле җиләк пешәр, кыяр өлгәрер, помидорлар кызар. Җәй бакчачылар өчен җәннәткә тиң матур вакыт бит ул. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Илдар Галәүддинов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Бала Сити мультилингваль балалар бакчасында мәктәпкәчә яшьтәге балаларга татар телендә белем бирүче тәрбиячеләр һәм укытучыларның беренче республика күләм фестивале Туган тел фест 2022 булып узды. Балалар бакчаларында татар михитен ничек булдырырга, татар теле дәресләренең нәтиҗәлелеген ничек арттырырга, балалар татарча иркен аралашсын өчен дәресне ничек алып барырга. Фестивальдә бу һәм тагын күп төрле башка сорауларга җавап табу өстендә эш алып барылды. Әйдә баручы белгечләрдән мастер-класслар, кызыклы әңгәмәләр үткәрелде. Туган тел фест 2022 фестивален Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе, Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы ярдәмендә Бала Сити мультилингваль балалар бакчасы оештырды. Әлеге чарада татар теле укытучылары һәм тәрбиячеләре катнашты. Шушы язгы кояшлы көндә безнең бүген беренче тапкыр Татарстан күләмендә татар теле тәрбиячеләре, татар теле укытучылары өчен фестиваль оештырылды. Әлеге фестиваль мәгариф министрлыгы һәм президентыбыз каршындагы татар телене саклау һәм үстерү комитеты ярдәме белән оештырылды. Бүген безнең чарабызга 180-нән артык тәрбиячеләр теләк белдерде катнашырга. Аларның күбесе үзләре дә чыгыш ясады. Инде күптән пенсияда, ләкин шуңа карамастан мин һәрвакыт үземнән акыллырак булган кешеләр булган җирдә йөрим. Һәм кызыксына торган кешеләр белән. Яшем булса да. Фестивальнең төп максаты татар телендә укытуның сыйфатын үстерү барышындагы барлыкка килгән проблемалар һәм туган тәкъдимнәр буенча фикер алышу мөмкинлеген булдыру. Тәрбиячеләрне заманча, алдынгы педагогик кейслар белән таныштыру. Әлеге фестивальдә тәрбиячеләр туган телне укытуның төрле методикаларын өйрәнделәр һәм мастер-класстан соң спикерлар белән аралашу, фикер алышу мөмкинлеге дә булды. Фестивальнең географиясе бик киң. Мәскәү шәһәреннән шулай ук Татарстан Республикасының төрле шәһәрләреннән һәм районнарыннан укытучылар һәм белгечләр катнашты. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Хәзер Татарстанда чыга торган матбугатка күзәтү тәкъдим итәбез. Сүзне хезмәттәшем Миңназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ни нәрсәләр дип мөршила. Шул турыда тәфсилләбрәк сөйләшеп алыйк. Сездә ничектер, Казанда халык кәбестәрнең бәясе кытырып артуына нәфрәт белдереп яши бүген. Шуңадыр Шәһри Казан газетасы әлеге теманы үзенең беренче битенә үк чыгарып биргән. Чит илдән кертмәсәләрдә кәбестә кишер һәм суган кебек яшелчә бәяләре соңгы бер ай эчендә генә дә 1,5 тапкырга артып куйган. Шулай итеп язга таба күңелегез кәбестәле аш яки салат сырый калса, Казанда аның килосын 99 сум 52 тиеннән сатып алырга туры киләчәк. Кишер белән чигендернең килосы өчен 71 сумда 65 тиен һәм 66 сумда 12 тиен сорыйлар. Ит бәясе турында сөйләп тә торасы юк. Аның килограммы ярты меңгә якынлашкан. Ләкин мондый бәяләр ярлы халыкның бай хезмәтчеләрен, Татарстан дәүләт советы депутатларын бердә борчымас кебек. Ник дигәндә аларның еллык керемнәре дистәләгән, йөзләгән миллионнар белән исәпләнә. Газета депутатларын керемнәрен айрым-айрымда кушып та санап карап күрсәткән. Айрым әйтелгәннәрнең суммасын әйтеп тору сезнең ачуыгызны гына китерер. Бу турыда Татарстан парламентарийларының гомуми керемен генә атыйм. 2020 елда алар барлыгы 1,7 миллиард сум акча эшләгән булса, халык коронавирус дип куркышып яшәп ятканда 21 елда ул сумма 2,2 миллиард сумга җиткән. Бәлки тук депутатлар алга таба халык мәнфәгатьләрендә кайгырта башлар дип кенә өметләнәсе кала инде. Татарстан яшьләр газетасы атна дәвамында булган вакыйгалар турында кыскача таныштырганнан соң, бүгенгә шуннан да кызыклырагы булмас иптер кешенең күңеленә тия торган шәхси тормышка кагылган сердәш сәхифәсенә зуррак урын бирергә булган.
Біреуінде көңілі буш түгілігін білсек те, башқалар кебіретін оқу көңілірек. Ватан Татарстан газетасы ise кебітлердегі ершілші бәялерінің артуын шулай өкшетлеп ұзалмаған. Ләкин югорыда еске алынған қаламдашларынан айырмалы боларақ, проблеманы терең керек түсіп үйренуге болғандар. Быйыл халық ул продуктларны өзі күбірәк үстіре башларға жиынамы деп қойған сұрауына газета хабаршысы. Шунысы қызық, газета өткерген сұраштырудан көрінгенше көпшілік бұлғаны жетер деген фикір білен ярақлашқан. Бала тумаса бәлә туа. Оқушылар болмау сәбәпле мәктәпләр қысқара деген язма алдыбызға ұжғырып келе тұрған тағын бір бәлә турында. Әлгі язмада сөз Буа райондағы Яңа Шәшкәп ауылындағы мәктәп язмыш хақында бара. Қала халқы бик рәхәт яши екен деп тыялышырга кирәкми. Шул ук Ватан Татарстан газетасындагы тагын бер язманы укыганнан соң шундый нәтиҗәгә киләсең. Баксаң, соңгы арада күпләрнең юлдашына әверелеп баручы психологларның көндәшләре барлыкка килгән. Сер сөйләргә, ишеңне бушатырга якын кешең булмаса яки сине аңлаучы табылмаса, телефон номерын җыясың да, трубканы алган кеше синең моң зарыңны күпме кирәк, шуның кадәр тыңлый. Мондый хезмәтнең ярты сәгать 500 сумнан башлана икән. Монысы инде ахыр заман галәмәте дияр иде, теге дөньяга китеп кутылган әби-бабайларыбыз. Аллаһ Тәгалә менә шундый хәлләргә калырга язмасын. Шул теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик. Шағырылшыбызны дәвам итәбез. Казан кооператив институтында ифтар ашы узды. Мәҗлескә татар зыялылары, телевидение ветераннары, Әлки районы якташлык җәмгыяте үсешенә өлеш керткән дин, сәнгать, мәдәният әһелләре, хезмәт ветераннары чакырылган иде. Тулырак Фәннур Хасанов видео язмасында. Аллаху акбар. Казан кооперация институты ректоры Мәрхәмәт Милосерди, Татарстан Дәүләт Советы хатын-кыз депутатлары оешмасы рәисе Алсу Нәбиева һәр кемне сәламләп мәҗлесне ачып җибәрде. Рөстәм хәзрәт Вәлиуллин вәгазьләр сөйләде, Коръән сүрәләрен яңгыратты. Мәҗлестә Әлки, Арча районы имамнары катнашты. Татарстан Мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзәлия Закирова, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма директоры Даниш Шакиров, Казан Абдулла Алиш исемендәге гимназия директоры Рәхимә Арсланова, абруйлы шәхесләребез Татарстан фәннәр академиясе академигы Индус Тахиров, танылган галим-галимәләр, табиблар, рәссам артистлар, шагыйрь-шагыйрәләр, гомумән һәр кем чын йөрәктән чыккан фикерләрен җиткерде. Шундый бәйрәм, бергә җыелып, бергә сөйләшеп, фикер йөртеп, шундый бер ел эчендә булган шундый чаралар турында сөйләшеп, киткән кешеләрне искә алып, шундый бик матур кичә. Ораза тоту белән генә безнең диебез шикләнми, бигрәк тә безнең халкыбызның гөрәвәтләре шикләнми. Әлбәттә, менә шундый даһи рәвештә уку йорты фонында, уку йортының бинасы эчендә авыз ачтыру ул бигрәк тә зур безнең милләтебезнең алга китешенә зур импульс булачак дип күрәм мин. Һәм бу мисалны, бу үрнәкне башка уку йортларда тәсислекләр бик яхшы булыр иде дип күреп калабыз. Татарстан телевидениесе ветераннары Эльмира Хамматова, Лиза Гидуллина, Флора Бикмурзина, Лилия Нигматова, Дания Гаязова, Наиля Яхина, Әнәс Хәсәнов, Индус Серматов, Хабир Ибрахимовлар, танылган журналистлар, блогерлар катнашып бәйрәм оештыручыларга үз рәхмәтләрен җиткерделәр. Ифтар мөнәҗәтләр халык әсәрләре белән үрелеп барды. Бүгенге көн бик матур. Һәм ниндидер әйтеп бетергесез хисләр уята ул көн. Бигрәк тә менә без очраштык. Бергә эшли торган телевидение кешеләр белән озак кына күрешмичә. Бу да бик рәхәт, матур, бик күңелле эш. Монда кортлар да бар, яшьләр дә бар, бик яшьләр дә бар. Бу мәҗлес шуны күрсәтә. Безнең булай булган вакытта милләтебез яши. Безнең милләтебез бердәм. Шуңа күрә менә мондый мәҗлесләр мөмкин хәтле күбрәк булсын ие. Татар халкы юкка гына бер очрашу үзе бер гомер дип әйтми. Очрашып күрешүләр, фикер алышулар, фотосурәткә төшүләр һәр кемнең күңелендә озак сакланыр. Казан кооператив институтының татар мәдәнияты үзәге җитәкчесе Флора Абдуллина ифтар мәҗлесен оештырып алып баручы эшен башкарды.
Фәннур Хәсәнов, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары. Иртәгә Салих Сәйдәшев исемендәге зур дәүләт концерт залында «Багышлау» дип аталган татар хоры музыкасы фестиваленең гала концерты үтәчәк. Әлеге чара турында актуаль әңгәмә сәхифәсендә аны журналист Миңназым Сәфәров алып бара. Быйыл Татарстан башкаласында 20-нче мәртәбә үткәрелүче фестивальнең нечкәлекләре белән таныштыру өчен студиягә аны оештыручы Казан дәүләт консерваториясының дирижеры, профессор Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Сәгыйть ага Хабибуллинны һәм фестивальнең сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Әлфия ханым Җаббарованы чакырдык. Хәерле көн, мөхтәрәм кунаклар. Татар җыр сәнгате гомумән гавам яратып тыңлый торган эстрада җырларының натра дип уйлаучылар байтак бүгенге заманда. Менә шундый заманда татар хор сәнгате бүген үзен ничек хис итә? Менә миңа калса, мин үзем кичкенәдә үк мәктәптә укыганда хорда җырлап үскән. Күмәк җырлау ул безнең традициябыз, халкыбызның. Мәктәпләрдә без кичкенә чакта хор фестивальләре була торган. Анда ничектер? Нинди мәктәптең күбрәк кеше җырлый, ул җиңүче булып чыга. Катнашучылардан карап инде. Анда сыйфатына карамыйча, бөтен җырлыйдыр. Соңыннан менә соңгы елларда ул ничектер менә шул һәркем үз ишен генә җырлый башлады, шиңә башлады. Дөрес әйтәсез. Эстрада нитте күмәк җырлау шиңә башлады. Менә хәзер минемчә яңадан туа башлады менә бу. Безнең Казан консерваториясында менә сез әйтеп киттегез 20 ел хор фестивале бара дип. Менә шушы фестиваль ул күп кенә кешеләргә илһам бирде. Яңа коллективлар барлыкка килде. Шул хәтле хор коллективлар күбәеп китте хәзер. Хәзер әле безнең сыймыйлар уже катнашырга. Элек бер генә көн булса, хәзер ой-бой уздырабыз менә шушы фестивальне. Бит элек ветераннар хоры дигән сүз генә кирип калды колакка. Ветераннар хорыга басып теге вакытлары күп булганлыктан җырлар дип әйтәләр иде. Хәзер мин афишадан күренгәнчә яшьләр дә бик күп икән. Безнең фестиваль Казан дәүләт консерваторияда үтә 20 ел. Ни өчен? Нигезе яхшы. Нигезе барлыкка килгән. Менә консерваторияда дирижер, хор өчен шундый профессия бик көчле. Мирового уровня дип әйтәбез, име? Дирижер кафедрасы бик көчле иде. Семен Абрамович Казачков профессор бик күп көч салды нигезенә. Аннан соң ул да безнең беренче фестивальне оештырырга ярдәмче булды, жюри агзасы булды. Аннан соң без әле аның белән кунакка бардык госансамбльга. Шунда түгәрәк стәлләр ясап, җитәкчеләрне җыеп, җитәкчеләрдә менә Сәгит Муллаевич дөрес әйтә, коллективлар бик әзрәк иде, татар телендә җырлый торган, һәм әсәрләр бик әз иде, хор өчен язылган әсәрләр. Менә шул күмәк түгәрәк стәлдән соң профессор Казачков югарыга күтәргәннән соң безнең менә ходка китте эшләребез. Менә мин үзем җитәкче булсам да, менә шундый этергеч, менә шундый ярдәмчеләр Сәгит Мулланур шикелле, Владислав Лукьянов, Алевтина Булдакова, Лилия Сарвар, Алсу Тарханов, менә шундый миңа фидакарлар ярдәмчеләр булмаса, миңа да авыррак булыр. Ул байракны күтәрергә име? Дөрес әйтә Сәгит Мулланурович, менә бер кеше җырлаганда ул бер сыйфат. Менә күп кеше җырлаганда, ул тавышка җырлаганда, күп тавышларга җырлаганда ул шулкадәр көчле рухи байлык күтәрә. Тәэсир кешедә арта җырлаганда. Тәэсир арта, рухи байлык арта, телне без байтабыз. Музыка күп языла безнең өчен. Бу фестиваль ул менә Казан шикелле кайный торган шундый творческая лаборатория, и шунда менә килгән балалар, килгән яшьләр, студентлар, алар шундый консерваторияны храм искусства дип саныйлар. Большой концертный зал алар өчен шу кадәр зур дәрәҗәле сәхнә. Менә мин шунда җырлаган җырчы дип әйтсә, ул аның инде профессиональ дәрәҗәсе үсәячәк, име? Алар консерватория коридорлардан үткәндә, портретларны күргәндә, афишларны күргәндә, ой, без монда укыйсыбыз килә дип әйтәләр. Әйтмәкче булам, менә бу фестиваль эстетика һәм әхлаки тәрбияләүдә бик зур роль уйный. Менә балалар кичкенә чакта алар бит уялалар ялгыз гына чыгарга. Инде беренче кеше булгач, ул курыкмый, теге бергәләп җырлаганда. Шуңа күрә канатларын әлбәттә аларның җырларга теләүче кешеләр елдан ел арта бара.
Алар теге менә шушы бәйрәм ул татар музыкасы белән танышалар, татар телен өйрәнәләр, татар композиторларның әсәрләрен беләләр. Аңлыйсызмы? Аннарсын ул күмәк җырлау, аның әле тәрбияләү музыканы начар белән яхшыны аера белергә кирәк. Зәвык та тәрбияле. Әлбәттә, ул бит андый коллективта үскән бала, ул уже теге начар. Үзешчән җырлый алмый улыймы теге? Юк, булмый. Аннарсы ул хулиганда була алмый белән шундый дип әйтергә сезгә. Аларның дөньяга карашлары үзгәрә. Гала-концерт булайма Мәскәү коллективы килә безгә. Аның җитәкчесе күп еллар элек консерваториябызны бетерде. Ул шулкадәр сагынып килде, альма-матер дип әйтәбез. Менә һәр стена, һәр кабинет анарга истәлек зур. Менә бит ул шундый зур элемтә була. Фестиваль ул элемтә. Дәвамлы булсын дип әйтергә кирәк. Булмасын, нинди генә авырлыклар булса да, бу җыр сәнгатеннән алга баручы фестиваль дип калырга кирәк һәм ул дәвамлы булсын. Иртәгезне безнең белән башлаган өчен бик зур рәхмәт. Фестивальдә катнашучыларга уңышлар теләп калыйк. Рәхмәт. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.